Менә бүген бездә 13 март. Сонное царство. Шулай диләрме әле? Менә басып торалар. Полностью ял буларда. Төне буе ашаганнар. Хәр кояш чыкты. Кояш чыккач, Менә шулай итеп моторына басып торалар болар. Даже кыймылтамыйлар да. Никакого желания нет боларның. Никакой движухи. Утренний обход. Карап чыгабыз. Движухаларга создание хәзер. Бия. Самат әйткәнчә, царь горы. Менә монда берсе баскан. Давай, кызлар, уянабызмы? А, уянасы да килмиме? Уянасы килми боларның. Ятабыз. Хәзер мин царь горы булыйм әле. Менеп царь горы мин булыйм әле монда. Ярар, ярар, курыкма. Нәрсән куркасың? Менә шуны ашап яталар. О! Видуха. Да, көн матур. Көн нык матур. Күңелле. Яз килә шулай бездә. Кар күп булса да, Табигать үзенекен ала, кояш җылыта, карны эретә, таулар ачыла, менә күрәсез. Тауның теге баш, теге ягында анда әле көрт. 2 метр ярым салган да салган. Ә менә бездә шундый тынычлык. Менә мин боларны хәр селкетеп җибәрдем. Әзенә движуха китте. Тегендә су эчәргә җыелалар. Менә бер нәрсә калмаган. Җыеп, кырып, кырып, себереп бетерергә менә. Шушындый тау итеп өябез. Аннары алар үзен, үзләре шуны ашыйлар. Практически бер нәрсә калдырмыйча бетерәләр дә инде. Вот шундый тәртип анда.